Йогышлы авырулар хастаханәсен һәр яктан ашыгыч ярдәм машиналары уратып алган. Көн сайын монда 350-гә якын кеше мөрәҗәгать итә. Мондагы кызыл зона республикадагы ковид госпитальләр арасында иң зуры. Җиңел авыручылар юк диярлек. Кызыл зонага керер өчен без тулысынча киемнәрне алыштырабыз. Махсус комбинезон, аяк киеме, чәч, йөз, күзләр каплана. Әлбәттә, коронавирустан 100% бер нәрсә дә сакламый, ләкин менә бу саклау формасы, табибларның формасы мөмкин кадәр күбрәк киртә тудыра. Минем хәзерге вакытта тәнемнең бер ачык өлеше дә юк диярлек. Без хәзер кызыл зонага авырларны карар өчен шушы шлюз дигән ишек аркылы кирип китәбез. Кызыл зонага. Йогышлы чирләр хастаханәсенең яңа корпусының бу кызыл зонасы ул менә шулай урамнан ук башлана. Монда күрәсезләр, күпме ашыгыч ярдәм күрсәтү машиналары, аларның һәрберсендә кеше язмышы. Һәм һәрбер авыручыны аерым боксларга кертәләр. Монда бары тик табиблар гына керә ала. Илхамия Гарипова пандемия башланганнан бирле көндә ковидлы авырулар белән эшли. Ул безнең хәзерге пациентлар белән таныштыра. Авыручылар үзләре чыга алмый. Алар Изоляция инде була. Әйет, була изоляция. Өйдә ятканда бик авырый. Хәзер ушу лечение бара. Үзегезнең хәлегезне ничек тасвирлыйсыз? Хәл юк, башкортта. Фәридә ханым биек таудан бәхеткә бу чир гаиләсенә, балаларына йокмый кала. Ничек яктырдым дип уйлыйсыз? Штейнна. Битлек киеп йөрегезме? Ничә процент сезнең хәзер кытта күрсәттеме? Меньше 50 дип. Кислород бирәбез, кислород. Ул 10 литр минутына. Ашый башлады, аппетитлары яхшырды хәзер. Уколлар ясыйлар. Кайчан электегез монда? Республика йогышлы чирләр хастаханәсендә бүген 430 кеше дәвалана. 8 кеше ясалма сулыш аппаратына тоташтырылган. 28-е реанимациядә. Менә сездәге пациентлар сезнең һәрберсенең язмышын беләсездер инде. Алар үтәгән микән бу саклык чараларын? Барсы да үтәгәндер дип уйламыйм. Менә транспортка кергәчтен дә транспортта карасаң халык кешеләргә. Алар маскаларны вроде кигән кебек тәйме, но борын капланмаган. Ә без бит сложно инде борын белән алабыз. Үпкә ничек? Кататри, тикүш. Гүзәл Сахипова үзе үк табиб, сырхауханәдә эшләгән. Дөрес коронавируслы кешеләрне дәваламаган. Башта 2 атна өендә авырый, аннан монда килә. Дөресрәге китерәләр. 38,1 температурада яттым иде. Антибиотиклар эчтем, аңаны да җуйдым. Авыр булдымы менә бу 2 атна? 2 атна вообще авыр булды. Ашамадым, эчмәдем. На воде. Аның кебек авыр хәлдә килүчеләр монда берничә. Йомшартыгыз қолны ярамы? Йомшак кына тотыгыз. Поликлиникага барганы. Шунда җигалдым. Двусторонняя пневмония. Мин нәрсә дәсем килә. Сакланырга обязательно кирәк. Потому что хәзер шундый вакыт, үзеңне сакламасаң, авыртып китәсең. Монда урта хәлдәге авырулар, авыр хәлдәге авырулар больницага эләгә уже. Буш урыннар юк инде, беркайчан булмый. Буш урыннар терелеп чыгучылар булгачын, алар урынына яңалар керә. Мондагы табиблар туктаусыз хәрәкәттә, бер утырып торган, хәл җыючыны күреп булмый. Һәр табиб саклану киеменең һаман каядыр ашыга. Аңлашыла да, дәваларга кирәк, чөнки авыручыларның саны соңгы көннәрдә бары арта гына. Бу больницада һәрбер табиб үзен яратмаса, монда эшләмәс иде. Врачларга хәзер нагрузка бигрәк күп. Чөнки кешеләр үзләр килеп, алар башта үзенең врачны, участковый врачны чакырырга тиешләр. Аннан соң гына участковый врач направление язып, монда килергә тиешләр. Бүке ясылар. Бу хастаханәгә көненә 350 кеше мөрәҗәгать итә. Шуларның 250-ләбе үзләре килүчеләр, ә калган 100 ашыгыч ярдәм машиналары белән китерелә. Чөнки бу хастаханә провизор госпиталь буларак эшли. Ковид дип шикләнгән барлык пациентларга монда төгәл диагноз куеп, нинди авыру булуына карап, башка учреждениеләргә заталар. Бүген Казанда эшләүче 7 ковид госпитальнең берсе дә буш түгел.
Авыручылар кискен артса, министрлыкның Б планы бар, ягъни коронавирусы хастаханәләрне тагын ачу. Бу хәзер халыкның ковидтан саклануыннан тора. Татарстан халкы кайсы юлны сайлар? Ятакмы? Битлекме? Бер айдан вакыт күрсәтер. Айза Шаймарданов, Алмаз Зиядинов, Яңа гасыр каналы. Менә шундый хәлләр. Яндекс эзләү системасы 8